Менә шунча көн генә яңгыр сибелеп китте, көне буе яуды яңгыр. Бу Муртазиннарның бакчасы яшелчәне алар 12 суты җирдә үстерә. Ел яңгырлы булды, су сибәргә туры килмәде диләр. Әмма су өчен хисап кәгазе барыбер килә. Инде май аенда ук 1000 сум түләгәннәр. Май аена квитанцияны алгач, минем күзләрем акайды. 32 тонна бит инде, күп бит шул тонна инде. 32 тонна су килгән безгә. Без бит май аенда бөтенләй сипмәдек. Майда утыртырлык булмады, яңгыр гына яуды. Июньдә тоже опять яңгыр. Утыртык та яңгыр. Менә шулай. Холодное водоснабжение 14,52 объем. И вода для бани. А чем она различается, я вот этого не понимаю. Күршеләрдә дә шундый хәл. Түләү кәгазен карасак, һәр хуҗалык ай саен 50 куб метр су тота булып чыга. Мунча хуҗалык һәм бакча өчен дип 3 юлга аерым язылган. 50 куб метр 5 КАМАЗ дигән сүз ди халык. Шуның хәтле су сыйба алмыйдыр, беренчектәген. Авыл халкы да шул хәтле суны куллана алмый. Потому что бакчалар бит артмый, без бит басуга чәчмибез, басуга су сипмибез. Дүсем авылында барлыгы 115 хуҗалык һәм су аларга менә шушы су каланчасыннан килә. Су иләрдә һәр вакыт бар, моның белән проблемалары юк ди авыл халкы. Әмма бер айга бер су каланчасы 6000 куб метр суны берничек тә бирә алмый диләр. Әгәр дә түләү кәгазьләрендәге барлык соннарны кушсаң, шуның кадәр килеп чыга икән. Су каланчасы моның кадәр күләмне күтәрә алмыйчы, насосы инде күптән янып чыгар иде ди Дүсем халкы. 8 ел элек Чиста су программасы буенча авылдагы барлык су трубаларын алмаштыралар һәм водоканал балансына тапшыралар. Хәзер тоткан су күләме елдан ел арта ди авыл халкы. 2019 елда мәсәлән 12 куб метр язып китерсәләр, быел бу сан 3 тапкырга диярлек арткан. 514 сумнан 864 тәңкә менә әйләнде. 68% күтәрелде. Шушы су салынганнан бирле, шушы линия бездә ремонт үткәне юк бит. Без ул бары тик түлей, нәрсә түлей, ул түлей ут өчен генә. Ут өчен. Ну, бер тапкыр насос алыштыргандыр менә шушы 8 елга. Бакчаларга сипкән суны ничек исәплиләр? Без бүген водоканалга мөрәҗәгать иттек. Монда тарифларны дәүләт комитеты билгели диләр. Сарман районы өчен ул 27 сум. Су сибү күләме исә СНИП нормативларына карап билгеләнә. Һава торышы нинди булуга карамастан, майдан августка чаклы түләргә тиешләр. Полив 32 кубометра это не фактическое. 32 кубометр бу булай гына язылган күләм. Су сипкән өчен бәя җир кишәрлегенә карап билгеләнә. Быел бу 5 суты җир өчен дип билгеләнде. Коммуналь хуҗалык министрлыгы билгеләгәнчә 172 сум бер суты өчен алына. 5 суты булгач, бу 862 сум чыга. Су сибелә торган мәйдан итеп йорт һәм сарайлардан кала башка барлык җир кишәрлеге санала диләр оешмада. Шулай булгач, халык 5 суты өчен генә түгел, күбрәк тә түләргә тиеш. Алай булса, түләү күбрәк чыгар иде. Шуның өчен 5 суты җирне генә исәпләргә булганнар. Ну, мы это уж приняли условно. 30 суты җир дип алсак та, 2 суты җир йортлар, сарай һәм мунча дисәк, су сибү мәйданы күбрәк килеп чыга бит. Моның белән авыл кешесе дә риза булмас иде. Соңгы елда насосларга бәя артты, ягулыкка. Шуңа да без 3 суты җирне 5-кә арттырдык. Авыл халкы һәр су каланчасына счетчик куярга тәкъдим итә, әмма бу мөмкин түгел ди җитәкчелек. Бүген безнеңки ул 30% безнең потеря. Менә безнең инде счетчик булмаган кешеләрнең әйтеп китәм, хәзер кайталар, шәһәрләрдән кайталар, машина җыялар, аның бер әни янда тора. Шуның белән счетласак, безнең бик күп потеря. Бердән-бер юл һәр хуҗалыкка аерым счетчик урнаштыру. Районда авыл халкының 40% шулай эшләгән инде. Әгәр алар гариза яза икән, җирле оешма килеп бу җиһазны урнаштырырга әзер. Сарман районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.